Bir мәчет тарихы тапшыруның бүгенге чыгарылышын Татар зиратыннан башлыйбыз. Чөнки бүген сөйләнәсе мәчет белән Татар зираты бик якын урнашкан. Һәм ул халкыбызның иң күренекле улларын, шул исәптән шагыйрь Габдулла Тукайны да соңгы юлга озатуларын күреп торган. Мәчет салыну тарихы сагышлы вакыйгага бәйле, әмма бу мәчетнең тарихында матур вакыйгалар да шактый булган. Татар халкы гомер-гомергә ачык якты төсләр яраткан. Бу әлбәттә киемдә, көн күреш әйберләрдә һәм йортлар бизәлешендә аеруча нык чагылган. Халыкның бу сыйфаты тормышның иң кадерле өлешенә дә йогынты ясаган. Мәчетләр һәрвакыт ачык якты төсләргә буялган. Зәгәр мәчет турында без сезгә инде сөйләгән идек, ә бүген ал мәчет турында бәян итәрбез. Яңа татар бистәсенең оешу тарихы аянышлы. 18-нче гасырда Казанда яшәүче татарларны кысрыклап диярлек иске татар бистәсеннән читкәрәк чыгарганнар. Моңа шәһәрдә зур янгын чыгуда Рус православ чиркәвенең епископы Лука Канашевичның көчләп чукындыру сәясәте һәм татарларны Казаннан кудырту максатыннан бар көче белән эшләве дә йогынты ясый. Яңа җиргә күчеп утыруга ук башта йорт кураларының хәстәре каралса, аннан соң мәчет бастыру хакында уйлана башлыйлар. Халык бер вакытта да динен онытмаган, гыйбадәт кылуын калдырмаган. Казанның шәрәфле ватандашы исеменә лаек булган сәүдәгәр Муса Апанаев 1808 елда яңа татар бистәсендә мәчет төзеде. Мәчет сәүдәгәрнең яшьли үлеп киткән кызы Зөбәйдә истәлегенә төзелә һәм берничә исемгә ия була. Тәбәнәк Бохаралы мәчете, Татар зираты яны мәчете. Мәчетнең зур булмавына кыяфәтендә Урта Азия архитектурасы элементлары кулланылганга, аны Тәбәнәк Бохаралы мәчете дип йөрткәннәр. Мәчет зират буенда урнашкан булган. Мәчет 10-нчы Җәмигъ мәчете исемен йөрткән. 1934 елда мәчеттә мәдрәсә эшли башлый дигән мәгълүмат бар. 1905 елда, ә кайбер чыганакларда 1906 ел дип күрсәтелгән. Беренче гильдия сәүдәгәре Мөхәммәд Садыйк Галикәев иске мәчетнең бинасын тулысынча яңадан төзи. Яңа мәчет төзелгәнме, әллә искесе яңартылганмы, бу турыда төгәл мәгълүмат юк. Әмма мәчетнең кыяфәте һичшиксез үзгәрә, бина зурая, архитектурасына үзгәрешләр кертелә. Мәчет диварлары нәкъ шул вакытта ал төскә буялган. Һәм мәчеткә яңа исем тагыла – Ал мәчет. Кызганыч проект архитекторның исеме безгә билгеле түгел. Мәчетнең архитектурасына килгәндә, мәчет кызыл кирпечтән 2 катлы итеп салынган. Манарасы бинага терәлеп үз нигезеннән күтәрелгән. Манара 8 кырлы 2 ярустан тора һәм биек чатыр алтын шар һәм ай белән төгәлләнгән. Манараның тәрәзәләре 5 яфрак формасында уелып ясалган. Мондый бизәлешне заман мәчетләрендә очратып булмый. Кызганыч 1930 елларда манараның бер өлешенә зыян килә. Балконның өске өлеше һәм чатыры җимерелә. Гомумән мәчет шәрык мотивларын кертеп, милли романтик юнәлешендә эклектика стилендә төзелгән. Мәчет тирәли мәдрәсә, имам йорты һәм 1888 елда таштан салдырырга рөхсәт ителгән кибет бастырылган булган. Мәдрәсәдә җәдид белән белем бирү кертелгән, ә мәдрәсә үзе Якупов мәдрәсәсе дип аталган һәм 1910 елда анда 90 шәкерт белем алган. Мәчетнең бер исеме Татар зираты яны мәчете дип искә алган идек. Чыннан да зиратның капкасы шунда булган дип исәпләнә. Габдулла Тукайның да җәсәден зиратка шул капкадан алып кергәннәр. Инкыйлаб китергән үзгәрешләр Ал мәчетне дә читләтеп узмый. 1931 елның 22 июлендә Татарстан Республикасының Үзәк башкарма комитеты карары нигезендә мәчет ябыла. Мәчет бинасыннан тулай торак ясыйлар, соңрак профилактория итеп кулланалар. Бина өчен бүлмәләргә бүлеп үзгәртәләр. Аркылы тәрәзәләрне ватып зурайталар, тәрәзәләр 4 почмаклыга әйләнә. Мәчет манарасын җимерәләр. 1991 елда мәчет мәхәлләгә кайтарыла һәм бары 2005 елда гына Ал мәчетнең манарасын күтәрәләр. 1998 елда мәчет бинасы ислам дине кабул итүнең 1000 еллыгы мәдрәсәсенә тапшырыла һәм бүгенге көндә ул үзенең хезмәтен мәчет буларак түгел, нәкъ менә мәдрәсә буларак башкара.
Башка мәчетләр кебек үк ал мәчеттә күп михнәт кичергән. Бүген аның төсе дә ал түгел, аксыл зәңгәр су төстә. Ләкин халык телендә ул ал мәчет дип йөртелә. Бер мәчет тарихы тапшыруы бүген сезне Казанның тагын бер мәчете белән таныштырды. Киләсе чыгарылышлар безне тагын бер Аллаһ йортына алып килер.